Республика көнендә Баймак районында традицияға ингән ярыштарның береһе Куянтау Баймак арауығындағы дистанцияға кросс ярышы үткәрелә. Еңел атлетика буенча спорт байрамында яшь айырмаһына карамай, теләге булган һәркем катнаша ала. Быел иң яшь йөгерүсегә 7, өлкәненә 36 яшь булды. Ир-егеттәр 12 километр араһындагы дистанцияны йөгерһә, хатын-кызлар 6 километр юл үтте. Бу ярышта инде безнең күбенчә укучылар катнашалар бит инде. Шулай ук безнең күрше районнардан да килгән спортчылар һәм спорт сөючеләр бик күп булды инде. Елдан-ел бу ярышка инде теләк белдергән кешеләр күбәйгәндән күбәеп тора. Һәм без уларга бик зур рәхмәтлебез. Улар үзләренең артыннан яшьләрне ялып итәргә тырышалар. Үзләренең дусларын алып килделәр бит инде. Куянтау Баймак еңел атлетика ярышында Баймак калаһының барлык мәктәптәре, Куянтау, Бикеш, Аркайым касабаһы, Сибай педагогия институты студентлары ел һайын әүдем катнаша һәм призлы урындар алалар. Мин был Куянтау Баймак пробегында беренче тапкыр йөгердем. Минем өчен был бик кызык һәм күренде. Мин элек хәтта спорт менән бик шөгыльләнмәй торган инде. Үзем по образованию физкультурник түгелмен, әмма ләкин мин һәр вакытта ник кызыксына торганым һәм миңа был бүгенге забег как испытание булды инде. Үземне тикшереп карадым. Мин ондай сакрымды йөгерә алам микән, юк микән дип минем өчен был үземә күрәтә, үзем менән бер һынау булды инде үземә. Участвую, потому что сейчас в данный момент являюсь тренером по легкой атлетике в институте в Сибайском. Приехала, чтобы поддержать и своих подопечных. Легкая атлетика – это королева спорта, и без этого нельзя, невозможно жить без легкой атлетики, без спорта вообще невозможно жить. Ел һайын үткәрелгән кросс ярышын гаилә традицияһына индерүчеләр бар. Спортка бала сактан һөю тәрбияләп, уларга дөрес юнәлештә үсешергә ярдәм иткән ата-әсәләргә хукланырга гына кала. Шундайдарның береһе аталы-кызлы Ишмыр Диндар дистанцияны бергә йөгереп үтте. 8 лет. Я участвую второй раз. Этот раз мне было что-то немножко легко. Учу в 2 классе. Я больше хочу еще участвовать. Кызыктан бит. Беренче тапкыр йөгерәм, икенчегә тәкәбез. Йөгергәндә кызны һәр вакыт дәртләндереп киләм инде. Үзем катнашмыйм, чөнки кызыкка поддерживать итәм. Көн торышы һыуык, елле ямгырлы булуга карамастан, кросста катнашып еңү өчен генә түгел, ә ихтияр көсендә һынап караган ярышучыларга афарин дип әйтергә генә кала. Раушания Рәхимова, Рим Янтурин, Яңалыктар.